Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Дәресләребезне дәвам итәбез. Алдагы дәрестә без сезнең белән үттек. Беренчедән, иманның бишенче нигезе бу кыямәт көненә ышану. Һәм шулай ук сезнең белән атап үттек кайбер дәлилләр, кайда Аллаһ Тәгалә китерә инде безгә инде Аллаһ бу дөньяда ук кешеләрне үтереп терелтә. Һәм без сезнең белән атап киттек шундый алты очрак, әйеме? Алты очрак атап киттек, кайчан Аллаһ Тәгалә инде бу дөньяда кешеләрне үлгәннән соң терелтте. Һәм укуыбызны дәвам итәбез. Һәм китабыбызның авторы әйтә, фикерләүгә нигезләнгән дәлилләргә килгәндә, үлгәннән соң кире терелеп булачагын төрле юллар белән раслап була. Беренче тапкыр барлыкка килүгә халык кылынуга нигезләнеп, икенче тапкыр да барлыкка килеп булганлыгы хакында нәтиҗә ясау. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтте, Ул үзенең яратылганлыгын онытып, Бу череп беткән сөякләрне кем терелтә алсын? дип безгә мәсәл мисал китерә, мәсәл китерә. Аларны беренче тапкыр кем барлыкка китергән? Менә ул терелтер. Ул һәр яратылган хакында белүчедер, дигән. Кем беренче тапкыр сине терелтте, ул шулай ук сине икенче тапкыр да терелтә ала. Уйлап кара, мәсәлән, син берәр нәрсә уйлап таптың икән, берәр нәрсә эшләдең икән, син аны беренче ясаганнан соң сиңа икенче тапкыр ясау инде җиңелрәк. Шулай бит? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә барлык мисаллардан да олы, ниндидер завод, мәсәлән, ниндидер машина чыгарганчы, беренче яңа машина еллар буе, еллар буе шул машинаны конструктировать итәләр. Төрле галимнәр белән сыныйлар, бизиләр һәм башкасы, башкасы. Бер елдан соң гына беренче машинаны чыгаралар. Һәм шул машина чыгарганнан соң аннары китә конвейер. Башкаларның нәрсә? Китте җиңел. Шулай ук Аллаһ Тәгалә сине бер тапкыр терелткәннән соң Аллаһ Тәгаләгә сине икенче тапкыр терелтергә авырмы инде? Юк, кая соң синең акылың? Икенчесе, икенчесе, нәрсәнең дә булса аның капма-каршысына барлыкка килә алуына нигезләнеп дәлилләнү. Мисал өчен, кызу, коры булган ялкынны, ялкынның яшел, салкын һәм дымлы булган агачтан барлыкка килүе. Агач. Коры. Йомшак. Салкын бит инде агач үзеннән үзе, әйеме? Шул агачтан нәрсә барлыкка килә? Ут. Янына килеп булмый. Эссе. Һәм башка башка шундый мисаллар. Аңладыгызмы? Мәсәлән, су. Суны алыгыз. Су йомшак, әйеме? Бозга әйләнгәч ничек? Каты. Тәнгә тисәң авырттыра. Аллаһ Тәгалә әйтте: Ямь-яшел булып үскән агачтан ул сезгә ут чыгарды. Менә шуннан сез ут аласыз. Ә инде мәсәлән, гаҗәеп күренешләр алыгыз хайваннарны, сыерны. Шул сыер ашый ямь-яшел үлән. Аппак сөт, ямь-яшел үләннән барлыкка килә аппак сөт. Эчәргә тәмле, аппак. Менә ясап кара бүгенге көндә үләннән сөт. Кем булса ясый аламы? Юк, ясый алмый. Дальше, өченчесе. Бөек булган нәрсәләрне барлыкка китерә алучы кечерәк булган нәрсәләрне дә барлыкка китерә алуга нигезләнгән дәлил. Аллаһ Тәгалә әйтте, Әллә соң күкләрне һәм җирне барлыкка китергән зат шуңа охшаш тагын башка нәрсәләрне барлыкка китерергә кодрәтле түгелмени? Менә уйлап карагыз. Кеше кеше әйтә, Аллаһ мине ничек барлыкка китерсен инде? Менә син кара бу һавага, күкләргә, бу йолдызларга. Алыгыз күкләрне мәсәлән. Күкләр, йолдызлар. Кояшны гына алыгыз, кояшны. Бөтен җир шарын йолдып тора. Кеше зурракмы? Кеше катлаулыракмы, әллә кояшмы? Кояш. Әйе, кояш. Ләкин алыгыз бу йолдызларны. Йолдызларны санап бетергесез. Карагыз бу болытларны. Ничә тонналап сулар йөри күктә. Бар хәтта шундый йолдызлар, шуларның нурлары меңләгән, миллионлаган еллар җир шарына килә. Шул нуры гына. Кем шуны барлыкка китергән? Алла. Шундый безнең акылыбыз да җитмәгән галәмнәрне барлыкка китергән Аллаһка әллә сине бәләкәй генә бөртекне шундый галәмнәрне барлыкка китергән Аллаһка сине, сине ит кисәген барлыкка китерергә авырмы? Син бу җир шары белән чагыштырганда, бу галәмнәр белән чагыштырганда, син бер бөртектән, бөртектән дә кечерәк, бер тамчыдан да кечерәксең. Һәм шушы ит кисәге башын өскә күтәреп, үзен таулардан да биек итеп хис итеп, Аллаһны инкар итеп йөри. Аллаһка гыйбадәт кылмыйча йөри. Әгәр дә Аллаһ теләсә сине, синең барлык нәселеңне, синең әйләнә-тирәңне иртәгә юкка чыгара ала. Әгәр дә Аллаһ теләсә иртәгә сине һәм синең барлык әйләнә-тирәңне нинди дә булса газаптан коткара ала. Сине бәхетле итә ала. Ә син башыңны күтәреп Аллаһтан, ягъни Аллаһны инкар итеп йөрисең. Сиңа Аллаһ бирде мөмкинчелек гөнаһларыңнан котылырга. Ә син һаман йөрисең. Һаман нәрсәләр эшләп йөрисең. Көн башлана, көн үтә. Төн башлана, төн үтә. Ә синең бер эшең юк. Ни Коръән укымыйсың син, ни уразаңны җүнләп тотмыйсың син. Ураза китте. Кая гамәлләрегез? Булды, сиңа кайта алмыйсың. Әле икенче Рамазанга кадәр яшәрсең, аны Аллаһ әгъләм, бер кеше белми. Кая, ничек йөрисез һаман? Уяныгыз. Нәрсә дә булса эшләгез. Бәлки Аллаһ гөнаһларыгызны кичерер. Әллә шуның хәле гамәлләрегез күпме? Әллә капчык-капчык гыйбадәтләрегез бармы артыгызда? Төнге намазларыгыз бармы? Уразаларыгыз бармы? Иртәгә Аллаһ каршына кайтсагыз, ничек җавап бирерсез? Шуның хәле күп гыйбадәтләрегез бармыни? Уяныгыз. Дүртенчесе, җирнең үлемнән соң кире терелә ала алганы кебек, мәетләрне дә терелә аласын нигезләнгән дәлил. Аллаһ Тәгалә әйтте, Син, җансыз, коп-коры туфракны күрәсең, бу да аның дәлилләреннәндер. Без шушы коры туфрак өстенә яңгыр яудыргач, туфракка җан керә, бүртә, аңа җан бирүче, әлбәттә, мәетләрне дә терелтә ала. Аның кодрәте нәрсәгә җитә? Сөбханалла, кая синең акылың, я адәм баласы? Синең, синең каршында җир, үлгән, коп-коры җир. Шуңа яңгырлар яудырганнан соң, шуннан әллә нәрсәләр, әллә нәрсәләр үсеп чыга, әллә нәрсәләр яши башлый. Кем аларга җан бирә? Син шул балчыкны әпкереп куй өеңә, куй бер елга, ике елга, ун елга куй, коп-коры, бер нәрсә үсмичә торсын. Коп-коры. Ун елдан соң шуңа су сип, шуннан әйберләр үсеп чыга. Кем аңа җан бирә? Син, сөбханаллаһ, еллар буе яткан бөртекне, үле бөртекне алып җиргә тыгып куясың да шуннан шытып чыга. Син чәчәсең җиргә үсемлек, чәчәсең җиргә игеннәр. Бер гектарга чәчелә 5 миллион бөртек зерно. 5 миллион! Шул 5 миллионнан кимендә 4 миллион ярым үсеп чыга, шытып үсемлек. Җан ияләре кем аларга җан бирә? Әллә син аларны үстереп чыгарасыңмы? Зур-зур агачлар үсеп, үлгәннән соң череп юкка чыгалар. Ямь-яшел үләннәр, көн саен тәрәзәгә карыйсың, җыл башлана, ямь-яшел, ямь-яшел үләннәр, агачлар зур булып, матур булып үсәләр, көз көз җиткәч нәрсә? Юкка чыгалар. Алардан бер нәрсә калмый. Җил аларны очыртып бетерә, кошлар аны ашап, җәнлекләр ашап бетерә. Син бүген йөрисең, иртәгә синнән бер нәрсә калмый, сине бер кеше искә дә төшерми. Син бит Аллаһ янына кайтасың. Нәрсә син уйлап йөрисең? Бүген саулыгың, сәламәтлегең бар, чабып йөри аласың уйнап. Иртәгә саулык, сәламәтлегең булмый. Картлык килә дә җитә. Картлык килмәсә, Аллаһ Тәгалә сиңа мәшәкать җибәрә, проблема җибәрә. Эш өстенә эш, авыру өстенә авыр, пока мөмкинчелегең бар, гыйбадәт кыл, субханаллаһ. Аллаһка зәкят бир шушы сәламәтлегеңнән. Благодари Всевышнего Аллаха за то, что Он тебе сегодня одарил. Күрмисеңмени, кешеләр көннәр, төннәр елап үткәрәләр. Бала хәсрәте, башкасы, саулык, сәламәтлек, әти-әнисе юк кешеләрнең, ашарларына юк. Аларның гыйбадәт кылырга уйларына да килми, аларның башлары мәшәкатькә чумган. Бүген синең барысы да тыныч. Нәрсә уйлыйсың син? Иртәгә шул тынычлыгыңны алса сиңа кем кайтарып бирә ала аны? Кем сиңа кайтара ул тынычлыкны? Әти-әниең юкка чыкса, кем сиңа кайтара аны? Сине бүген Аллаһ шундый, шундый, шундый сана бетергесез, сана бетергесез сине шундый нигъмәтләргә чумдырган. Хәтта күзеңне генә алса да, кем сиңа кайтара шул күзеңне? Эчең авыртса да, ничәргә белмичә ура акырасың. Тешең сызлый башласа, чабасың, җиргә ятып ауныйсың. Бүген сау-сәламәт, Нигә Аллаһка гыйбадәт кылмыйсың? Уйланыгыз, уяныгыз, уяныгыз. Гыйлем алыгыз, догадан бер дә өзелмәгез. Гел дога ясагыз. Бисмиллах белән башлагыз ишегезне, ишегезне, һәрбер эшегезне. Бәләкәй генә чыкса, бисмилла дигез. Үзегезгә яхшы ирләр, яхшы хатыннар сорагыз, игелекле балалар сорагыз. Ләкин Ләкин Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә үз тиңен бирә. Әгәр дә үзең начар булсаң, сиңа Аллаһ яхшы ир бирми, яхшы хатын бирми, аңладыгызмы? Гыйбадәт кылыгыз, зәкят бирегез, бүген биргән нигъмәтләрдән, тынычлыктан шөкер, шөкер итегез. Ә шөкер итү нәрсә ул? Аллаһ сиңа рәхмәт дип әйтүме? Юк. Аллаһ кушканнарны үтәү, Аллаһ кушканнардан, Аллаһ тыйганнардан тыелу и Аллаһка рәхмәт әйтү. Аңладыгыз, менә шул ваенда Аллаһка шөкер итү. Бишенчесе, йокыдан уяну килә. Йокы үлемнең туганы, ә уяну үлемнән соң кире терелүгә тиң икәнлеген икәнлегенә нигезләнгән дәлил. Аллаһ Тәгалә әйтте: Ул төннәрен сезнең җаннарыгызны алучы һәм көндезләрен ни кылганыгызны белүче, сезгә тигән гомерне тәмам итәр өчен иртәләрен җаныгызны тәнегезне тәнегезгә кайтарып терелткән дә Улдыр. Соңыннан Аның хозурына кайтарылачаксыз, соңрак дөньяда кылганнарыгыз турында Ул сезгә хәбәр бирәчәк. Йокыдан уяну. Кем миңа аңлатып бирә, нәрсә ул йокы? Ничек, ничек без шулай йоклыйбыз? Кем шундый йокыны ясый ала? Нәрсә ул йокы? Аны бүгенге көндә до конца бер кеше әле әйтә алмый. Бер нинди галим әйтә алмый. Бу Аллаһның могҗизасы. Ничек кеше йоклый? Нәрсә ул йокы? Ничек син шулай ял итәсең? Йокыңны алса, кем сиңа бу йокыны кайтарып бирә ала? Күпме кеше йокысыз утна интегә? Ә? Йокыга киткәннән соң сине кем уята? Кем сиңа җаныңны кайтара? Аллаһ. Бу да бит бер могҗиза, бу да бит бер Аллаһның нигъмәте. Нигә шөкер итмисең, субханаллаһ? Алтынчысы һәм ахыргысы. Аллаһның хикмәте, гаделлеге сәбәпле кире терелүнең һәм кылган гамәлләр өчен җавап бирүнең котылгысыз икәнлегенә нигезләнгән дәлил. Аллаһ Тәгалә әйтте, Болай гына, кызык өчен генә безне яралтты һәм чынлап та Ул безне үз хозурына кайтармас дип уйлыйсызмы? Соң син, акыл иясе, әллә син уйлыйсыңмы, Аллаһ сине шундый акыл иясен, шундый совершенный создание бу дөньяга болай гына китергәнме? А? Шулай итеп ашап, сыер шикелле, хайван шикелле ашап, йоклап, үзенең хаҗәтен үтәп, Кире үлер өченме? Көннәр буе уйнап, көннәр буе чабып йөреп, көннәр буе кирәксез сүзләр сөйләп, көннәр буе телевизор каршында утырып, әллә нинди булмаган сериаллар карап, шуның өчен Аллаһ Тәгалә сине, мультфильмнар карап, шуның өчен Аллаһ Тәгалә сине яраттымы? А? Син күрмисеңмени, субханаллаһ? Нинди син акыл иясе, Аллаһ сине ничек аерды башка, башка бөтен, бөтен җар шарын, җир шарындагы бөтен терлектән, бөтен җан иясеннән сине шулай күтәрде, ә син үзеңне шулар дәрәҗәсенә, шулардан да түбәнрәк дәрәҗәгә төшерәсең. Соң син, әгәр дә көннәр буе уйнап йөрисең икән, син әнә теге урамдагы мәчедән нәрсәдән аерыласың соң? Алар да торалар да, ашыйлар да, уйныйлар да, йоклыйлар, ашыйлар да, уйныйлар, йоклыйлар, туалетка баралар. Алар курыкмыйлар, алар көннәр буе уйныйлар. Чөнки без беләбез, кыямәт көнендә Аллаһ барлык җан иясен, хайваннарны юкка чыгарачак. Нет, они в прах превратятся. А ты-то так не избавишься. Кәфер, Аллаһка гыйбадәт кылмаучы, Аллаһны инкар итүче, кыямәт көнендә терелгәннән соң Аллаһтан сораячак, Я Раббым, Аллаһ хайваннарны юкка чыгарганнан соң, тузанга әйләндергәннән соң сораячак, күреп, шуны күргәч, кәфер әйтәчәк, Раббым, мине дә шулай эшлә, мине, мине дә шулай тузанга әйләндер дип ялварачак Аллаһка. А? Лә. Аларны әйләндерәчәкләрме тузанга? Юк. Кая аларның урыннары? Җәһәннәмдә. Җәһәннәмдә. Шуңа күрә сиңа Аллаһ бу шундый нигъмәт бирде, акыл бирде. Син акыл иясе. Кешенең акылын бер нәрсә белән чагыштырып булмый. Һәм син үзеңне шундый түбән хайван дәрәҗәсенә төшерәсең. Көннәр буе ашыйсың, йоклыйсың, кайтасың, уйланмыйсың. Көн саен күрәсең, субханалла, кешеләр Алла каршына кайта, ә син уйланмыйсың. Уйлан. Бу дөнья бәләкәй генә бер мизгел. Шушында әз генә булып алабыз да китәбез кая? Мәңгелек юлга. Сиңа Аллаһ бирде мөмкинчелек бу дөнья үзеңнең дәрәҗәңне күтәрергә. Ә сиңа Аллаһ бирде менә берничә көн шушы дөньяда. Синең гамәлләрең, Аллаһка гыйбадәтең, намазларың, уразаң, гыйлем алуың. Менә сиңа шанс бирде Аллаһ, мөмкинчелек. Эшлә, җи, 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 җи. Бераздан кайтасың Аллаһ янына, кая синең гамәлләрең? Аннан бит синең кире кайтырга вакытың булмаячак. Кире кайтырга мөмкинчелек булмаячак. Бу дөньяда, диде, гамәл бар, хисап юк. Ә ахирәттә хисап бар, гамәл юк. Аңладыгызмы? Субханак Аллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.